Boğulur Sәнгать мәктәбе yılda ota-analar алдында йомгаклау отчет концерты әзерлей. 2023-2024 уку yılын тәмамлаучы укучыларның чыгышлары быел да югары әзерлекле булулары белән аерылып торды. Әлбәттә, һәр ата-ана үзенең баласының уңган булган сәләтле икәнен күрәсе килә. Инде менә шушы ата-аналарның шушы күрергә теләкләрен нәкъ менә сәнгать мәктәбе укытучылары анда балаларны шөгыльләндереп, балаларның сәләтен, талантын үстерергә ярдәм итәләр. Минем 3 онагым йөри монда. Ике онагым малайлар йөриләр, оркестрга, хорайга йөриләр. Бер бәләкәй кызыбыз иркә рәсемгә йөри. Алар бик яратып йөриләр, бик канәгать. Барасылары гына килеп тора анда. Традиция буенча концертта конкурс лауреатлары, дуэтлар һәм ансамбльләр, тынлы оркестр һәм курайчылар ансамбльләре, хореография ансамбльләре чыгыш ясады. Мәктәп тормышында актив катнашкан балалар сәхнәдә дә шоя булулары белән аерылып торды. Мин отчетный концертта 3-нче ел катнашам. Мин баянда уйныйм. Башта биюгә дә йөргәнем, аннан соң ташладым. Минем өйдә баян бар. Мин төрле татар, рус көйләрен уйныйм. Район мәдәният йорты фойесында бик матур күргәзмә дә әзерләнеп, аларда рәсем сәнгате сыйныфында белем алучы укучыларның кул эшләре урын алган иде. Теләгән кешеләр күргәзмә зонасында әвәләү рәсем ясау буенча әзерләнгән мастер-классларда да катнаша алды. Балалар инде безне бик яратып йөриләр дәресләргә. Без инде укытучылар буларак төрле техникаларда эшләргә итәбез. Юнон белән 40 юноннан войлыковаление, рисунок, живопись, станковая композиция дәресләре, лепка дәресләре, декоративно-прикладное искусство дәресләре керә безнең мәктәптә. Бәйрәм чарасында гаилә көн уңаена Мөслим авылында яшәүче 45 еллык сапфир туйларын билгеләп үтүче Рәшид Вагыйзов белән Нәкыйбә Гайнетдинова, Шуганка авылыннан 62 ел гаилә учагын саклап яшәүче Мөсәппиха һәм Рамазан Бадретдиновлар район башлыгының тәбрикләү хатына лаек булды. Сәнгать мәктәбендә белем алу зур җаваплылык, тырышлык һәм сабырлык сорый. Мәктәп тормышы белән сәнгать дөньясын бәйләп алып бару өчен ихтыяр көче дә кирәк. Җирлектә талантлы балалар әз түгел. Иҗат концертының көчле алкышларга күмелүе, укучыларның да, остазлары, җитәкчеләрнең дә бер бөтен булып эшләү нәтиҗәсе. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.